Куян. Куянны куркак диләр. Чынлыкта ул куркак түгел, бик сакчыл. Бу аңлашыла да. Йырткычларга каршы торырга аның очлы тырнаклары юк. Тешләре дә үткен түгел. Шуңа күрә аңа тиз чаба торган тәпиләр кирәк. Шулай да, качып кытыла алмаса, куян бер дә куркып тормый. Хәленнән килгәнчә сугыша икән. Үзен тута алган аучыга куян көчле арт тәпиләре белән тибәргә һәм хәтта тешләп алырга да мөмкин. Инде куянга бөркет кебек йырткыч кош һөҗүм итсә, ул аркасына ятып кошның түшен тырный икән. Җәен соры, кышын ак, аңа шулай яхшырак, диләр куян турында. Чыннан да, көз башында куян тунын алыштыра башлый. Тунындагы соры йоннар әкренләп куела. Алар урынына яңа аппак йоннар үсеп чыга. Бу 2 ай дәвам итә. Җиргә кар төшкәндә, куян да кар кебек аппак тун кия. Бу аңа дошманнарыннан качарга ярдәм итә. Куян кыш көне кар астыннан үсемлек тамырлары, бозланган җиләкләр, кипкән ширәм таба, агач ботакларын кимерә. Видео сиңа ошадымы? Лайк куй һәм безнең каналга языл.